безнең белән даими аралаша торган һәм быел аның тагын дөньяга барлыкка килгән Әдәм әүлиясе дигән китабының авторы, барыбызга да таныш булган Фуат Садриев белән тагын бер мәртәбә шушы район китапханәсендә очрашып башлап җибәрәбез. Җомгаклы занятиесен. Инде Фуат абый турында матур иттереп дәресләрдә сөйләдек. Укучылар белән очраштырдык. Менә тагын аның иҗатында булган яңалык, тормышында булган үзгәрешләр, бигрәк тә безнең татар теле укытучылары яшәргәннән-яшәрә бара. Без инде карт буын Фуат абыйны бик әйбәт беләбез дибез. Шушы максат белән эшләнгән әйбер инде бу. Шуның өчен бүген баштагы өлеше бар тик Фуат абый турында барачак. Сүзне дәвам итү өчен Фуат абыйның якташы, авылдашы, бер чорда үскән кешеләр Мөслим урта мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Суфия Зайнуллинага сүзне бирәбез. Авылдашым инде ул, күршем. Мин аның белән шул авылдашым булганлыктан, күршем дә булганлыктан бик горурланам. Без аның белән бергә уйнап үстек, бер урамда. Ул 1941 елның ямьле яз аенда, 10 мартта Миңле Әхмәт улы булып дөньяга килә. Әнисе Гыйздиямал исемле, әтисе Миңле Әхмәт. Башта инде Олычакмак 7 еллык мәктәбендә укый, гадәттәгечә. Ondan соң күрше, безгә 3 километр ераклыкта булган Рус Шуганы авылында урта мәктәп бетерә, урыс мәктәбендә бетерә. Ул чорда инде безнең чорда урыс мәктәбендә укыган кеше әллә кем кебек тоела бирә. Менә Фуат шундый мәктәптә, урыс мәктәбендә белем алды, урта белем. Урта белем алгачтында башта бераз колхозда эшләп алган. Ondan соң әле авыл кибетендә өйрәнчек сатучы да булып эшләп алды. Аннан инде китапханәче булып эшләде. Менә китапханәче булып эшләгән дәврендә Фуатның авыл яшьләре белән спектакльләр, концертлар оештыруы, бик еш спектакльләр куялар иделәр, концертлар куялар иде. Аның менә авыл халкы белән, авыл яшьләре белән ничектер ул чорда яшьләр минем истә калганча кайнап торалар иде. Кайнап. Шундый җанлы, Фуат инде төрле мероприятияләр үткәрергә бик маһир кеше иде. Ondan соң шушы клуб мөдире булып эшләгәннең соңында ул инде үзенең хезмәт юлын редакциялар белән әдәби хезмәткәр булып дәвам итте. Әйтерсең, төзәтерсең. Аннан инде Сарман районы бетеп, Мөслимгә кире район кайткач, менә үзебезнең район газетасында, Авыллыклар газетасында шактый еллар редактор булып эшләде. Әле аңа хәтле шуны әйтергә кирәк, Фуат Казанда 1 еллык театр артистлары. Мәскәүдә укымый. Мәскәүдә 1 еллык театр кемнәр дип әйтим? Театраль курста укып кайткан әле ул. Менә бәлки мин моның турында укыдым да, менә кичәгелек сезнең алда чыгыш ясарга әзерләнгән вакытта, бәлки мен әйтәм, драматург булып китүенә чыннан да азмы күпме бу да этәргеч булгандыр дип уйладым. Читтән торып Казан дәүләт университетын бетерде ул, эшләп укыды. Менә минем истә калганча Гыйздиямал апа, аның әнисе турында әтиләрне белмибез инде без, сугыш чоры балалары бит инде. Фуатның да әтисе, Фуат әтисен белми торалар, мин дә әтине белмим.
Onun en iyisi turunda ayrım to'xtalasım kile. Bizde malaka avulda iң oңlı, iң tırış, iң әйбәт хатын-кызларның берсе. Хәзердә исән ул бер үзе яшәп ята. Заманча кеше иде ул. Заманча. Менә бердән бер, тагын бер әйбәт ягъланың Фат аның бердән бер баласы, яшь кенә килеш калган бер бала белән исемен данын чыгармыйча, гомер буена иренә турылыклы булып, шушы бердән бер баласына турылыклы ана булып калган хатын-кызларның берсе ул. Иң хөрмәткә лаек хатын-кызларның берсе. Менә Гыйздәм апаны шуның өчен дә минем әнкәйнең яшьтәше инде ул. Бәлки минем әнкәйгә караганда кечерәктер инде ул кешесе. Ул әлисә минем әнкәйемдә. Менә шуның өчен дә мин аны бик нык хөрмәт итәм. Сез Фуатның инде иҗаты белән таныш, аның китапларына мин иҗатына аерым тукталып тормыйм. 1981 елда аны СССР, элекеге СССР Язучылар союзы берлегенә член итеп алалар. Менә Фуат белән Олы Чакмак халкы чын мәгънәсендә без горурланабыз. Мөслим районының, Татарстан Җумһуриятендә Мөслим районының бәләкәй генә бер почмагы булган Олы Чакмак авылын бөтен Җумһурияткә танытты. Фуат Чакмак авылын, Чакмак халкын танытучы бүгенге көндә. Менә бүген дә без аның турында сөйләшәбез икән. Димәк, шушы авыл суы, авыл халкы аңа шундый орлык биргән дигән сүз. Акларына сыйынып утырган бик матур авыл. Һәм инде София апа әйтеп үтте, шушы авылда әле Фуат абыйның әнисе яши. Гыйздәм апа бик тә булган, бик тә уңган апа ул. Ул инде менә миңа хәтердә калганнары җиләк-җимешкә бик әйбәт йөри торган иде ул. Әрәмәләргә миннән ыгар кылы чыгарып куя торган идем, чөнки